Арсай авылында туып үсеп, бүгінгі көндә дә туган авылында гомер кичерүче. Безнең өчен иң кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, корт әтиебез, Камалов Альберт Мәгъсүм улын күркәм юбилее. 2 бишле алган көне белән чын күңелебездән кайнар котлыйбыз. Киләчәктә сиңа иң мөһиме ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, озын гомер, гаилә бәхете, шатлык куанычлар һәм имин тормыш телибез. Алдагы елларда да бүгенгедәй матур итеп, әниебез белән пар канатлы булып, дөньяның ямен, тормышның тәмен тоеп, туган йортыбызның җылысын саклап, мул тормышларда озын-узак гомер кичергә насыйп итсен Ходай Тәгаләкәем. Амин. Әтиебез, синең ныклы канатың астында без бик бәхетлебез. Авыр чакларда ярдәм кулы сузучы, киңәш бирүче, әтиләрчә кайгыртучы булганың өчен зур рәхмәтлебез. Безнең әтиебез бала чактан ук бик тырыш, хезмәт сөючән булып үсә. Һәр җәй айларында, башлангыч классларда укыганда комбайнер ярдәмчесе, зур классларда үзе руль артына утырып комбайнда эшли. Армия сафларыннан хезмәт итеп кайткач та колхозда, комбайнда, тракторда эшләвен дәвам итә. Аллаһа шөкер, безнең әтиебезнең улыннан бөтен эштә килә. Матур йортлар төзи, кирпичен дә сала, эретеп ябыштырып, капка кыймалар эшли. Матур җәй көннәрендә бал кортларында карарга җитешә. Үзе эшләгән теплицада помидор, кыяр үстерергә ярата. Без әтиебезгә сокланып карыйбыз да, бер үк күзләр генә тимәсен дибез. Ходай Тәгаләгә рәхмәт әйтәбез. Шундый әтиебез белән горурлана алабыз дибез. Кадерле әтиебез, әниебез белән 3 малайга гомер бүләк итеп, матур тәрбия биреп үстерделәр. Уллары Артур Яркәйдә район мәгариф бүлегендә эшли. Айнур уллары тормыш иптәше Гүзәлия белән Уфа шәһәрендә яшиләр. Илдар исемле ул үстерәләр. Алмас уллары Уфаның төзелеш колледжында белем ала. Әтиебезнең үз тырышлыгы, алтын куллары белән эшләнгән бисмиллалы иебездә, исән имин, матур тормышларда Ходай Тәгалә биргән гомерне балаларыбыз, аныгыбыз, кода-кодагыйларыбыз, туганнарыбыз белән бергәләшеп олагаерга язсын иде. Амин. Әтиебез, туган көнең, юбилеең котлы булсын. Һәр вакыт барыбыз өчен дә ышанычлы терәк, изге җанлы тормыш иптәше, олы йөрәкле әти, яраткан карт әти булып кал, яме. Әтиебез, 100 ел яшә, әйдә 1000 яшә. Әти-әни гомеребез бүләге. Туган йортның әни гөле булса, син бит әти йортның терәге. Син бит безнең тормышыбыз яме. Безнең өчен олы бер терәк. Озак яшә, исән сау бул. Син бит әти безгә бик кирәк. Иң изге теләкләрен тормыш иптәшең Гүзәлия, балаларың Артур, Айнур, Гүзәлия, Алмас, оныгың Илдар һәм кода-кодагыларың, барлык туганнарың, күршеләрең һәм дусларың. Бездә якыннарыгызның җылы иштәлекле хат юлларына кушылып, сезне матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алтын оста кулларыгыз талчыгыны белмәсен, сау-сәламәт булып, гаилә иминлегендә балаларыгызның шатлыкларын уртаклашып, анагызның уңышларына сөенеп, яшәүгезне теләп, балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсен тик сезнең өчен яңгыратабыз. Юбилеегыз котлы булсын. Бәгърем котлы булсын, туган көнең тантанаң. Бу дөньяда син барлыкка горурланам, шатланам. Телим әти, телим ул тормышта озын-озак яшәргә. Язса иде гомерем буе, әтим дип дәшәргә. Телим әти, узак яшәргә,
аркаларымнан сүйеп. Тілейм әти, тілейм бұл тұрмышта ұзын ұзақ яшәргә. Ясайды ғұмырым бойы әдем деп дәшәргә. Тілейм әти, тілейм бұл тұрмышта ұзын ұзақ яшәргә. Ясайды ғұмырым бойы әдем деп дәшәргә. Қайлардағына жүрсәм дә, сені сағына күңел. Туған йұртыбызға қайтып, сені көріп бір ғұмыр.